Сәлем, Сәрбиназ. Тиздән 8 март апалар, кызлар һәм әниләр бәйрәме. Йомшак. Син әниеңә бүләк әзерләдеңме соң? Әйе, рәсем ясаган идем. Әйдә сиңа гөлчәчәк тә бүләк ит. Гадине түгел, зәңгәрне. Минем ак, кызыл, сары гөлчәчәк күргәнем бар. Зәңгәрен юк, Сәрбиназ. Сезнең зәңгәр гөлчәчәк күргәнегез бармы? Ул зәңгәр гөлчәчәкне кайлардан гына табыр икән соң, Сәрбиназ? Йомшак, без хәзер ак гөлчәчәкне зәңгәргә буйбыз. Тылсымчылар булабыз. Син әзерме? Әзер, Сәрбиназ. Миңа бик кызык бу. Моның өчен нәрсәләр кирәк була соң? Бер ак гөлчәчәк. Банка белән су. Кашча. Һәм зәңгәр төстәге буяу. Суга зәңгәр буяуны салабыз. Әлеге эремә ачык төстә, ләкин артык куе булмаска тиеш. Чәчәкнең яфракларын өзәбез. Сабагын 2 см тирәсе кисеп алабыз. Гөлчәчәкне банкага утыртабыз. Хәзер инде бер көн көтәсе генә бар. Бигрәк узак икән. Вакыт тизрәк узсын өчен, әйдә мин сиңа Салават күперенең Беләсем килә проектында чыккан видеосын күрсәтәм. Ул да гөлчәчәк турында. Әйдә, мин видеолар карарга бик яратам, Сәрбиназ. Гөлчәчәк. Роза шипшин чәчәкләр патшабикәсе. Татар телендә аны гөлчәчәк дип атыйлар. Археологлар фикеренчә, бу чәчәк кыргый табигатьтә 35 миллион ел элек барлыкка килгән. 2000 ел ярым элек аны борынгы Кытайда матурлык өчен үстерә башлаганнар. Бүген роза бакчаларның һәм паркларның шипшин бизәге. Кыргый гөлчәчәкне урманнарда очратырга мөмкин. Роза каты һәм туры сабаклы куакта үсә. Куакның биеклеге 20 см-дан 6 метрга җитә. Сабакларында очлы энәләре була. Шулай да бер энәсе дә булмаган гөлчәчәкләр дә бар. Син беләсеңме? Бу чәчәк чия, абрикос, алма, шәфталу, слива, груша һәм миндальнең якын туганы. Роза төрле зурлыкта була. Дөньядагы иң кечкенә роза чәчәге си. Испан теленнән ул әйе дип тәрҗемә ителә. Аның диаметры нибары 5 мм. Иң зур чәчәкле розаларның берсе Поль Нейрон. Аның чәчәкләренең диаметры 20 см. Дөньядагы иң зур роза куагы Леди Бэнкс. Ул 740 квадрат метр мәйданны били. Бу шипшин футбол мәйданчыгы кадәр. Гөлчәчәкләр төрле төстә була. Розаның һәр төсе нәрсәнедер булса аңлата. Кызыл розалар яратуны, аклары чисталыкны, сарылары шатлыкны, аллары сыклануны, кызгылт сарылары горурлануны, зәңгәр сулары хыяллануны белдерә. Менә кара розаларны аерылганда бүләк итәләр. Син беләсеңме, безгә кара булып тыелган розалар чынлыкта кара түгел, куе кызыл төстә. Розаны ашап та була. Аның таҗларыннан кайнатма кайнаталар, желе һәм бал ясыйлар. Киптереп, чәй итеп эчәләр. Роза таҗларын салатларга да салалар. Аларда С витамины бик күп. Гөлчәчәк бик хуш исле чәчәк. Болгариядә розадан хуш исле май ясыйлар. 1 грамм роза мае ясар өчен 2000 гөлчәчәк кирәк. Менә нинди икән ул чәчәкләр патшабикәсе. Менә безнең чәчәгебез дә әзер. Ул хәзер ак түгел, зәңгәр төстә. Бу ничек шулай булды соң, Сәрбиназ? Бу биологик тәҗрибә үсемлекләрнең туклану схемасын күрсәтә. Чәчәкнең тамыры һәм җир өстендә чыгып торган өлеше бар. Су һәм башка туклыклы матдәләр тамыр системасы аша җир өсте өлешенә керә һәм үсемлекне тулысынча туендыра. Кызыклы тәҗрибә өчен рәхмәт сиңа, Сәрбиназ.
Шешек синең күлмәгеңнең төсенә дә туры килә. Әнием дә бу бүләккә бик сөенер. Рәхмәт инде, Йомшак. Очрашканга кадәр, дуслар. Сау бул, Йомшак. Сау бул, Сәрбиназ. Сау булыгыз, дуслар.